Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шексез шатбыз. Бүгенге чыгарлышта игенчеләр чәчүнең экватор сызыгын үтте. Кырларда бүген дә эшнең кызган чагы. Сөтне сату бәяләре янә түбән тәгәри. Булай дәвам итсә, сөт савучылар минуска эшли башлаячак. Яш уйлап табучы авыл балаларының республика олимпиадасы үтте. Казан дәүләт аграр университетыннан безнең репортаж. Ни өчен фермер сарыкларның советский меринос токымын сайлаган? Бу токымның үзенчәлекләре белән Насибуллиннар таныштыра. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Кырлардагы эшләрнең иң кызган чагы хәзер. Барысына да өлгерергә кирәк. Уҗымнарны тукландыру соңгы гектарларда башкарыла. Күп еллык үлән мәйданнарының 80%-ында ашлама кертелгән. Тырма эшләре дә ахырына якынлаша. Чәчүгә килгәндә сабан культуралары белән беррәттән көнбагыш, рапс, кукуруз чәчәргә керештеләр. Кыр эшләрен иң күп мәйданда башкаручылар буа, зәй, тәтеш игенчеләре. Республика күләмендә чәчүнең экватор сызыгын үттеләр инде. Ютазы районында да көндәлек 1300 гектарда бөртеклеләрне туфракка салалар. Язның иртә килүе игенче механизаторларны бераз аптырашта калдырса да, тизрәк чәчеп калу отышлырак булар дигән фикердә алар. Бу атнада без дә кырда эшләүчеләрнең хәлен белешеп кайттык. Монда язны күргән юк. Быел гылкыла килде. 93-тән бирле эшләймен. Атказанган механизаторны да аптырашта калдырган быелгы яз. Әмма аптырап утырыр вакыт түгел, туфрак өлгергән. Бар эштә бер вакытка туры килде быел. Шын мәгънәсендә кылны 40-ка ярышак. Шул дымны саклап, теге узакламыйча чәчеп бетергән. Ашыгып башырга кирәк инде. Әйткәндә ашыгып, акыл белән технологияларны саулай әйтеп бетмәсен дип. Безнең хәзерге вакытта 24 агрегат эшли. Бүгенгесенкендә инде иртәгәдән тагын калгандарын чыгарып, общий 30-35 агрегат чыгарга тиеш безнең. Чәчүлек орлыкларының сыйфатлысын сатып алып чәчә хуҗалыклар. Бүгенгә һәр гектар чәчүлек өчен 66 килограмм ашлама тупланган. Җәй дәвамында бу санны 80 килограммга җиткерергә исәпләре. Һәр чәчкеч артыннан каток агрегаты куелган. Көндә 1 гектардан 40 тоннадан парга әверелә торган вакыт. Басуларда салам эскертләре дә шәйләнә. 2021 елның сабагы инде бу. Бер төргәк саламның бәясе 2000 сумга кадәр күтәрелгәнне хәтерлиләр әле. Белмәймен, әллә сизгәнбездер. Елда карак исә Азрак запас ягамдыр. Уңыш хуҗалыгы менә бу яңа трактор белән чәчү агрегатын быел гына сатып алган. Бүгенге вазгыятьнең талабы бу. Авылда эшче көчләр азая. Башта көйләп җибәрү кыен булды. Хәзер тулы куәткә эшләтәбез. Көненә 90 гектарга кадәр чәчә диләр. Ерак басу булса да, машиналар ашламасын да, орлыгын да ташып өлгертеп тора. Быелны хәзерләндек, яңа техникаларда алдык, ашламаны җитәрлек алдык. Симәнәләр белән, элитный симәнәләр белән тоже быел күп алынды. Өмет бар инде урожай булыр дип, менә бер атна эчендә 60% чәчү уже тәмамланды. Тагын 40% иртә культураларны чәчсәк, яңадан кала инде безнең кукуруз һәм карабудай. Акча артыннан куып, аерым техник культураларга гына игътибар бирү юк районда. Барысы да чәчү әйләнешен дөрес көйләрлек итеп чәчелә. Дөрес соңгы елларда уҗым мәйданнарын арттырганнар. Соңгы елларда язга эшне киметер өчен көзгә культураларны күбрәк чәчәбез хәзерге вакытта. Настроение ничек, кыенлыклар шул, сөт бәясе китеп бара торган кебек. Сөт бәясе нык төште, конечно, ансы борчый бүгенге көндә. Эшләргә булгач эшләргә инде. Көзгә культуралар яхшы кышлаган. Белгечләр аларның торышына яхшы бәя бирә. Есть в удовлетворительном состоянии, есть в хорошем состоянии, то есть больше в хорошем. Это радует. Күрше Тукай хуҗалыгы кырларында да яңа техникалар эшли. Механизаторы Марсель Юсупов кырларны көздән сөреп калдыру яклы. Узган елда өлгергән кадәрен сукалап калдырганнар. Бу Амазона чәчкече көнгә инде 60-70 гектарлап көн барда әйбәт булса. Төнлә чәчмисездер инде? Юк, әле көндүзә күреп бетереп булмый. КамАЗ машинасыны йөртүче Хәлил Сиддиковның туган авылына кайтып төпләнүенә 2 ел гына. Җир эше сагындырган ди улда. Сибиргә озынак шартыннан чыгып булмый инде. Лучше җирдә эшләргә. Иртән 6-дан башлыйбыз инде. Уже 7-дә монда эш башлана. Кичкерек шул 7-дә 7-гә хәттән эшлибез. Караңгы төшкәнче.
Эшләр мондый темпта барса, Ютазы районы игенчеләре чәчүне озакка сузмас. Барлыгы 30 000 гектардан артык мәйданда чәчәселәре бар. Районның урта кул хуҗалыклары гына түгел, хәтта фермерлары да яңалыкка омтылып эшли. Дымтамак авылыннан Рамил Гәрәев узган ел сыек ашлама кертә торган агрегат алып куйган. Сыек ашлама үсемлеккә ныгырак тәэсир итә ди. Агрегат алдык инде. Ансын инде нигә? Алга карап эшләргә. Касны аерым кертәбез инде моңа жидкий кире нигә корневой Көнендә китерәләр. җылы килеш кертәбез дисәң дә була. Авыл хуҗалыгы шундый тармак инде. Туган көнеңне дә кырда гына исеңә төшерәләр. Рамилне дә бүген илә вакытында гына табын кырып котлады хезмәттәшләре. Әлегә эшләрлек кешеләре бар янында. Бер туган авыр эшләрне бергәләп җиңәргә гадәтләнгән. Эшләр җитә бей менә үзебез инде күбрәк. Менә малай зернозагрузчикта йөри минем әле. Ул әле ялга кайткан ял вакытында. Бу энекәш средний брат инде безнең. Постоянно үзем белән эшли, бергә эшлибез. Младший тагын бер энекәш бар, бәләкәй брат. Ансы икмәк тии, әле погрузчик белән нидә, складта тегендә. Бүген амбарында 500 тонна сатасы ашлыгы бар. Хакын 6 сумга төшереп бетерделәр. Торсын әле ди. Аңа карап күңелләрен төшерми алар. Быел да югары уңыш алу өчен бөтен мөмкинлекләрне кулланалар. Яңа чәчкеч сатып алып та аны үзләренчә үзгәрткәннәр әнә. Бункерын зурайтты аз гына. Сашниклары бер якка җыеладыр, аларга ограничительләр куеп чыктык. Бер якка җыя, бер якка. Максимум 50 гектар чәчәргә була инде. Бер сменага. Бу чәчкеч 3 кешене алыштырды ди Дамир. Бүген 1000 гектарга якын җирләре бар. Аеруча чәчү чорында эшне һава торышына бәйле рәвештә алып барырга туры килә. Таулы, ташлы, авыш басуларда да гөлләр үстерергә сәләтле бу егетләр. Үзгәрлекләре бар. Менә яз соңрак башта иртә килгән сыман булды. Хәзер инде җир җылынмаган, әле чүп чыкмаган. Шуңа иртәрәк чәчеп, чиста басуга гына чәчәбез пока. Теге чүпләрәк басуларда инде көтеп тора кирәк, потому что җир суык. Җиргә гөләр якын килерлек түгел, асты нык суык инде. Шуңа чәчмәй дә калып булмый. Чәчмәсәк корыга калырга мөр. Шуңа шундыйрак ни генә бар инде аның. Бурычлар билгеле техник егәрлек җитә. Хуҗалыкларның күбесендә әле сатылып бетмәгән икмәкләре булса да тизрәк чәчеп калырга тырышалар. Кем әйтмешли, амбардагысы ашарга сорамый. Тик менә сөтчелек юнәлешендә эшләүчеләрнең генә кәефләре кырыла. 3 көн элек тагын 2 сумга төшерделәр сөт бәясен дип шалтыратты безгә Азнакай районының Ирекле авылы фермеры Илшат Габидуллин. Сөт бәясе 2018 елда да шулай түбән тәгәрәп алган иде инде. Ул вакытта аны хуҗалыклар җиңелрәк кичерде. Ни өчен? Чөнки хөкүмәт һәр литр сөткә 3 сум субсидия бирде. Андый ярдәм быел да кабатланса бик әйбәт булыр иде дип өметләнә сыер асрап тормыш итүчеләр. Мәсәлән, Габидуллиннар хуҗалыгында гыйнвар аеннан башлап инде 14 сумга кимегән сөт бәясе. Фермерның күпме акча югалтканын киләсе видеоязмада исәпләп күрсәтербез. Илшат Габидуллин фермасында бүгенге көндә 200 баш мөгезле эретерлекнең 10%-ны савым сыерлар. Грант алып, сөт юнәлешендә җиң сызганып эшли башлаган фермерның күңеле төшкән быел. Сөткә узган ел куелган бәяләр ышанычлы булыр дип, быел 3 яңа трактор да алып куйган булган. Сөт бәяләре февраль аеннан төшүгә китте инде. Ашка таба тәгәри башлады. Шуннан бирле бүгенге сөкөнгә хәтле менә бүгеннән 2 сумга төшерделәр тагын. 14 сумны югалтык инде. Районда сөтне сатып алу бәяләре төрлечә. Аны күләменә карап билгелиләр күрәсең. Бүген 18 сумнан 20 сумга кадәр түлиләр. Әмма шәхси хуҗалыклардан 16 сумга гына алалар икән. Илшат Габидуллин ай дәвамында 60 тонна сөт сата. Элеккеге 30 сум белән чагыштырганда ай сайын 850 мең сум акча югала ди. Банка, лизинг компаниясенә менә шуларны аңлатып буламы? Даяркыбыз Илшатовый сөтнең бәяләре төшкәч, нәдерәк зарплаталарына киметтерсез инде. Ну бит инде без бит магазинда продукциянең киемнең хакы төшмәде. Без ничек рабочийның зарплатасын киметәлек сөт бәясе төште. Ул бит инде уже нереальный бер инде. 380 мең уже минуста утырабыз. Ярый инде складта ипи бар. Шул теге субсидиялар кергән, шул счетка пока шуны шушка ялгап барабыз. Илшат Габидуллин таналар да үстерә. Бу язда да шактый буастана сатырга өлгергән. Әнә шулар бераз хәлне җиңеләйтте ди фермер. Ул бит инде үзебез теләп алган эш бит инде. Ну, хөкүмәтнең әдерәк ярдәме булсын, депутатлар ишетсеннәр. Ул бит инде кеше сөйли Белоруссиядан кертеп тутыра. Ну бит магазинда төшмей бит. Магазинда төшмей. Ул бит инде менә шул приемный пунктларның гына бер нәрсәседер инде ул. Менә аны бит инде безгә аңлатып бетермиләр. Сговордыр, мол, нәрсәдер. Мин инде согласен, магазинда төшсә,
әдерек ренчиш әдерек булыр иде. Теге обидок нык булмас иде. Монда бит бездә төшеп бетте, магазинда 0,8%-ка сүт бәяләре артты дип сөйлиләр. Быел андый ярдәм акчалары булырмы, алга таба күрербез. Бүген исә килеп туган кыенлыкларга карап эшрә ушын үзгәртергә, яраклашырга туры килә. Монда сөтне арттыру түгел, киресенчә баш санын саклау калу мөһим. Түгел, шушы малны саклап, шушы әдерек расход белән күбрәк сөт алу ягын карарга кирәк хәзер. Яры инде алда көтүләр, көтү булгач инде ыжмыкларны, ниләрне кисәбез инде көннән көн кимитә, кукурузларны туктаттык инде фуражныйдан алудан, глицинны туктаттык, белковый концентратны туктаттык, убытка бит инде. Сөт бәясеннән тыш амбарында сатасы 400 тонна арпасы, 300 тонна 3-нче класслы будайы бар. Аңа карап җирне кысыр калдырырга ярамый. Яңа трактор агрегатлары белән быелгы уңышка нигез саларга кирешкән фермер. Көзге будайларны 2 тапкыр ашаттык уже. Ашламаларны белән бирдек. Менә бүгенге көндә монда будай чәчәбез. Уралы-Сибирская дигән чәчмичә калдырмый, 100% чәчеп бетерәбез. Илшат Габидуллин кырда да үссә дип кенә чәчми, фермасындагы кебек итеп, игеннәр уңсын дип, ашламасын да җитәрлек итеп кертә, үсемлекләрне авырулардан да саклый. Монда сложный ашлама белән кертәм монда 60 килодан биомофоска, семенеләр агуланган, bütün технология белән эшләйбез инде. Сен булай үзең терлексеңме, соң агрономмы дигән. Без Бүтүнесе тормыш өйрәтә инде. Гомумән Азнакай районында чәчеләсе 68 мең гектарның 30 мең гектарында бөртекләрне туфракка салганнар инде. Карабадай белән кукуруздан кала бүтүнесен чәчәләр. Будай безнең 30% чәчелде инде. Монда инде безнең август җәмгыяте будайны төгәлләү алдында шушы 1 майларга инде төгәлләрбез дип торабыз. 12 агрегат X сменада чәчә, Союз Аграда август һәм агроферма Азнакай хуҗалыгында агросел җәмгыятенең инде хәзер менә әзрәк көннәр җылытты, Аллага шөкер, әле шифалы яңгырлар да явып бетте 5 мм-лап. Район буенча инде ул 3,5-4 тирәсе булды. Орны белән 5-6 да булды. Шуңа инде аналиткаларны күбрәк чәчәбез. Карма әзерләргә бүгенге көндә. Кыр эшләрендә катнашкан механизаторларга быел кызыксындыру чаралары каралган. Югары күрсәткечләргә ирешүчеләргә район казнасыннан 500 мең сум акча бүленгән. Без җае чыккан сайын авыллардагы кулибиннарны, ягъни төрле техника ясаучыларны күрсәтергә тырышабыз. Авыл җирендәге хезмәтне җайлаштыруда нинди генә агрегатлар ясалмый. Әле моның белән яшь буын мәктәп укучылары да кызыксына икән. Узган атнада минем кечкенә ватаным дип аталган республика олимпиадасына йомгак ясалды. Бәйгенең финалына үткән эшләрне Казан дәүләт аграр университетында күрергә була иде. Авыллардан килгән яшь уйлап табучылар белән Гүзәл Хөсәйнова аралашып кайтты. Главная проблема содержания гусей в том, что жители спускают их на воду. Әлки районының югары Әлмирза мәктәбе укучылары үзләре ясаган велокатамаранга патент та алып өлгергәннәр икән инде. Шул ук мәктәпнең 2нче сыйныф укучысы Илсаф Нотфуллин, укытучысы Марс абый ярдәме белән мотоблокның иттергеченә өстәмә күнгеч җайланма ясаганнар. Кыскасы, бу җайланма бәрәңгегә тигез тишелергә, тизрәк өлгерергә ярдәм итә. Трактор бәрәңгенең төбенә игәндә йөртүчегә дә эш җиңеләя, тәгәрмәчләр бәрәңгенең сабагын да таптамый дигән сүз. Минем адвалны җиңелрәк ясарга бүтәннәргә караганнар. Бүтән адваллар кыйбатлар, ясыйсым килсә үзем авырны авыр ясарга. Ә минеке җиңгән һәм аны ясыйга кичкенә бала барды. Бәйгенең финалына кадәр 70-тән артык яшь кулибин барып җиткән. Иң олысы 11-нче класс укучысы, иң кечесенә 5 яшь. Катнашучыларның күбесе авыл җирендә яши. Шуңа күрә күп эшләнмәләр дә авыл хуҗалыгындагы хезмәтне җиңеләйтүгә юнәлдерелгән. Мәсәлән, терлек өчен азык ваклагыч, чүп утау җайланмалары, акыллы теплица һәм башкалар. Портатив җил көче белән эшли торган аккумулятор үзе генә ни тора ди оештыручы Асия Поварова. Я вот первый раз, когда столкнулась с этим, тоже ребенка спрашиваю, говорю, ой, ну здорово, значит, ты на рыбалку можешь с собой брать этот ветряк. И он мне говорит, апа, нәрсәсен әйтәсен, кем рыбалка җил булганда, кем балыкны тота инде. И я понимаю, что вот эти дети, они умнее нас, городских. Инде 5-нче ел бу бәйге Казан аграр университетында үткәрелә. Нәтиҗәдә бу үзенә күрә ике якка да файдалы конкурс булып чыга.
Они совершенно по-другому относятся к детям. Аграр университетта бу балаларга бик җылы караш, аларны һәрбер сымында сәләт иясе буларак кабул итәләр. Балаларны ошаталар, экскурсияләр үткәрәләр. Алар заманча трактор, комбайннарга утырып карый алалар. Без үзебезнең бөтен конкурста катнашкан, бөтен олимпиадада катнашкан җегетләргә, кызларга, балаларга сертификат тапшырабыз. Бу сертификат киләчәктә безгә менә укырга килгәндә аларга истәмә балалар бирәчәк. Айгиз Самигуллин укыган мәктәпнең Үрәзмәт авылында урнашкан башлангыч сыйныфларында балалар саны 10-га да тулмый. Авыл мәктәпләрендә укучылар санының кимүе аяныч күренеш. Әмма аларның саны аз булуга карамастан, район республика олимпиадаларында призлы урыннарны нәкъ менә шул укучылар яулый. Айгиз бу бәйгегә тавыклар өчен җимлек ясап алып килгән. Bir dənə qarmoşka ol, tavuklar sata torba. Alay turada ol, işığı açılar. Ol gitkənsə işığı yavalar, işte tışkanlar, kırıslar oşa ötürmədi təminə əybətlərini, tavukların. Бу юлда Тот Бүләр урта мәктәбе укучылары 2-нче һәм 1-2нче урынны яуладылар. Әлки районының Югары Әлмирза мәктәбе укучылары 3 номинациядә 1-нче. Өметле яшьләрне барлау өчен һичшиксез менә шундый бәйгеләр кирәк. Инде укучылар эшләгән яңа технологияләрне җитештерүдә куллану да җайга салынса, чит ил техникасына бәйлелектән котылыр идек. Республикада сарыкчылык белән шөгыльләнүчеләр күп түгел. Хәер, сарык малының саны авылларда да бик нык кимеде соңгы елларда. Сарыкның итен яратсалар да, йонына да, тирегә дә бөтенләй сорау юк. Алучы булса да, шалкан бәясе генә тәкъдим итәләр. Ютазы районында йөргәндә иске Урысу янындагы фермаларда сарык асраучы Насибуллиннар янына туктадык. Илдар абый күптән советский меринос токымлы сарыклар асрый икән. Хәзер шәһәрдә туып үскән улы да үз янына кайткан. Сарыкның йонын сатуда кыенлыклар юк дигәч, бер мәл аптырап та калдым. Дөрес, анысын читкә саталар, тиресен авылда иләтәләр икән. Эшкәрткән сарык тиресеннән ниләр генә тегеп булмый югыйсә. Бөтен илдә тукталган кәсепне саклаучылар белән сезне дә таныштырырга булдык. Иске Урысу авыл янәшәсендәге элеккеге күмәк хуҗалыктан калган фермалар. Биредә хәзер 300 баш сарык асрала. Әтиле уллы Насибуллиннар алардан ел сайын 320 бәкәй ала. Әмма үстерелгән тәкәләрне дә, саулык бәтиләрне дә суеп сатканнары юк. Тере килеш нәселгә алып бетереп баралар икән. Ни өчен сарыкларның шушы токымына сорау зур соң? Бу элеклектән чыгарылган месошерстный порода иткә дә әйбәт. Иженне дә бер генә аларга туры килә. Җылга. И җене безнең бу җен итеккә нигә бармый, моның җене дә танкарунный. Инкыйбат. Инкыйбат әйе, танкарунный. Балардан махировый әйберләр генә чыга, безнең кыйбатлы әйберләр генә чыга. Шуның белән җене дә Алла бирсә китәргә тиеш, моның эшкә җигелеп. Бу токым тиз үсеп өлгерүе белән дә кызыктыра торгандыр. Тәкәләрне аерым үстерәләр биредә. Үсүен менә самый беренче бәкәй тора, моңа 6 ай. Моның где-то живой вес уже 40-тан артык. В основном 1-2 штук бәкәйле, ну күбесе 2, 1-2. Ит чыгышы күпме моңа мәсәлән 2 елда соң? Живой вес белән менә безнең нәсел тәкәтле тур, сабантуйларга калдырабыз без обычно район сабантуйларына 2 яшьлек тәкә 120 кг живой вес. Где-то 50-га иле чыкса 60 кило ит белән чыга инде ул безнең. Илдар абый бу кәсепне 2007 елда 19 баш сарык сатып алып башлап җибәргән. Бүген дә шушы токымны үрчетү юнәлешендә хезмәт куялар. Хөкүмәт ярдәмен алып та читтән сарыклар сатып алганнар. Соңгы вакытта бу токымны табуы да авырлашкан фермерга. Кыенлыклар шул советский мериносның кимүе и бу якын тирәдә сарык асраучы кимеде. Шуның шул яклары бар. Апайту Самарский облысларга менә уже якын тирәдәгеләр битеп баралар. Сарыкчылыкта ничек тә чыгымнарны киметү турында уйланырга кирәк. Монда аларны 8 ай дәвамында көтүдә йөртәләр. Яллаган 2 көтүчеләре бар. Көтүлек урыннары җитәрлек. Безнең пашня 200 гектар, аның яртысы многолетний травы. Полностью без обеспечены кормами үзебез, әзерлибез, сатып алган юк. Көтүлек инде монда ферма кырыенда гына көтәбез. Тавитлар. Искәндәр шәһәрдә туып үскән егет. Нилектән авыл хуҗалыгын, бигрәк тә сарыкчылыкны үз иткән бу егет? Дөресен әйткәндә, мин бит инде менә шәһәрдә туып үскән малай, 18 яшыма кадәр шәһәрдә дә яшәдем. Минем әти башлап җибәргән эш бу. Шунда инде җәй көне кайткач сарык көтәем. Аннары
Техникумда оқығанда практика көрші колхоза кірдім. Игенші колхозы бар, ансы банкротқа шықты ені, но шунда тракторларда эшләргә өйрәндем. Насибуллиннар авылны да кайгыртып эшли. Андагы халыкны бәкәйләр белән тәэмин итә, үстергәч сатарга да булыша. Кыскасы, үзләренең программалары бар. Оғыл үшін гына қойылған тәкә бар, оғыл сарықларына аны берілген, оларны алмаштырып тұрабыз, оғылны поддержать итәргә, аларның сарықларына семен әйтергә үзебездән бирәбез тәкәне. И алган бәкәйләрне инде алар үзләре үстереп, үзләре эшкәртәләр. Оғыл халкы тоже күп ала. Корбанга сораучылар күп, но күбрәк оғыл халкына җибәрәм. Менә шул абзый миннән алган быел, аңарда 15 баш бар, аларның потому что әз булгач, аларның развитиесе да булсын өчен кызыксынып, алар күбесе алар корбанга үстерергә тырышалар. Сарык йонына сорауда, бәясе дә юк ди шушы юнәлештә эшләүчеләр. Ә монда вазгыять бүтәнчәрәк. Безнең җиңгә Аллаһка шөкер, избит әйбәт бара. Алып ган көннең сразу алып китәләр, тюкова әйтәләр, әзерлиләр. И хакында әйбәт кенә биреп баралар. Тиреләр мәсьәләсенә килгәндә, тиренең избите юк инде бездә. Бик әз. Тирене эшкәртәләр үзебездә, конечно, бар, менә эшкәртә торган җирләре. Иске Урысу авылында яшәүче Илшат Нигъмәтуллин электән йон тире җыйган. Башта төрекләр белән эшләдем. Алар белән ара өзелгәч, Сунар Милита фабрикаларына тире ташыдым. Алары да бетте дип сөйләп китте ул. Рязанга кадәр барып җиткән вакытлары булган. Кировка барып карадым. Алар белән недолго, буквально год, наверное. Аның алары да бетте. Как бетте? Объем работы уже аларга ул кадәр заготовительләр белән эшли алмыйлар алар просто. И потом мин әкрен генә аңладым, что безнең илдә бетәчәк бу производство, и потому что конкуренция Турция и Китай. Алар белән конкуренцияны просто не выдержали шул ниләр. Зур фабрикалар. А почему не выдержали? Мин аны аңлап бетермим. Ул дело политики. И мин әкрен генә үземә цех ясадым. Эшен туктаткан фабрикалардан станокларда алып кайткан ул. Көн сайын эшләми, тире китерүчеләр булса, иләп бирергә әзер. Сочетание станок мин ясадым үзем. От и до. Бу тирен тары инде. Тары расчёская. Первоначально. Тиренең җөнен тарамасаң, даны эшкәртернең бер мәгънәсе юк. Тисаннан соң менә бу баркас дип йөрүне безнең телдә. Мин далар икәү. Эшләргә була берәү белән дә. Икәү җайлырак. Хәзер кайратон киючеләр бик сирәк. Барысының да өстендә мамыктан сырылган куртка. Шуның белән кыш чыгалар. Ишат әфәнде 10 ел инде шушы хезмәттән тәм таба. Тиридән тегелгән кием салымга сорау булса, тегү сыйхада ачарга булыр иде ди ул. Шын сарык тиресеннән тегелгән киемнең тәнгә сихәт бирүендә аңламый бугай хәзерге буын. Аңлаган кеше әйтми. Бер мәртәбә ала да үзебезнең сарык тиресеннән без никакой лишней химии. Мин даже биятмасым да. Шулай. И шулай да кия. И олаңа җитә. Кешесенә карый инде, ничек аккуратны кия. Әлбәттә, тире эшкәртү бик авыр мәшәкатьле хезмәт. Сәламәтлеккә дә зыяны юк түгел кислота белән эшләүнең. Элек 100 тиридән 60-ы яхшы чыкса, хезмәтең табышлы саналган. Кечерәк тире кисәкләреннән дә бит бияләйдер, кәвештер, көрти дә тегеп була. Әмма кызганыч, мондый кәсеп илебездә бөтенләй бетеп бара. Бәлки хәзер санкциялар кергәч, ситил белән әзрәк ниткәч. Менә мин шуңа сөенеп туя алмыйм. Награк кирсен, үзебезгә в конце конец уранырга кирәк. Белмим инде, белмим. Монда мин Минсманнар тагын бардыр инде. Тагын кайда. Но бит без ни эшли алабыз. Тире эшкәртүнең серен, эшләтен белүчеләр дә кими бара. Шунысы кызганыч. Югыйсә, тире йон эшкәртү киңәеп китсә, Насибуллиннар кебек сарык асраучыларга да күпме файда буласы. Шуңа да бүген Насибуллиннар Илшат Нигъмәтуллинга рәхмәтле. Зарланмасаң, була, эшлибез, зарланганы юк. Теге җирне халкы төште дип тоже зарланганы юк. Аллаһка шөкер, маллар бар, шул җирне малларга ашатабыз. Шуннан безнең файда бар. Ашарга бар үзебезнең хуҗалыкларны алга барырга акчабыз да бар. Әле арттырабыз эшлибез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга кичендә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгыз, тәкъдимнәрегезне экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып юлларга мөмкин. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.